Бик тә куркыныч. Менә минем шикелле таяклы кешеләргә, баш әйләнгән кешеләргә бөтенләй чыкмаса да була идән. Нурсания Әхмәтованың травматология пунктына барышы. Кичәге көн аның өчен зур сынау булган. Ул иеннән дә чыгырга курыккан. 3 ел элек көчле бозлаукта умыртка баганасын, быелгы язгы тайгакта иң башын сындырган була. Кичтән үк туңдырды бит инде. Бөтенләй менә шундый галәмәт башкача бик начар. Кичә чыкмадыгыз миндә үзегездә? Юк. Әле менә бүген дә машина белән генә китерделәр, монда лечениягә җөрим. Нурсания апа кебек куркып калучылар шактый, аеруча өлкән буын вәкилләре. Әкренләп җирдек. Без бит ашап җөрмибез, безнең эшебез юк. Безнең ниләр? Свободныйлар, пенсионерлар. 39-нчы кварталның балалары, эшләүчеләре, аларга бик зур рәхмәт. Алар инде кыралар сәгать 4-тән, без намазга торабыз сәгать 4-тә. Ул вакыттан кытыр менә бүген шуны уйлап утырдым. Балакайларым, рәхмәт яусый сезгә дип. Куркыныч идеме йөрергә чыктыгыз урамга? Өйдә утырдым. Бәхеткә аяк кулларын сындыручылар күп түгел. Бызлы яңгыр яуганда урамга чыкмаулары ярдәм иткәнме? Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белгечләренең алдан кисәтүе йогынты ясаганмы? Безгә эш артмады ди 7нче хастаханәнең табиб-травматологлары. Я думал, что будет много, потому Мин инде мөрәҗәгать итүчеләр күп булыр дип уйлаган идем. Гадәттә бозлы яңгыр яуганда кеше күп килә, әмма тайгак буласын алдан кисәтү сәбәплеме кичә 3 кенә пациент килде. Бүген дә бездә буш диярлек. Өлкәннәргә бу көннәрдә урамга чыкмаска киңәш итәбез. Монысы Исаев урамындагы травматология пункты. Бирегә килүчеләр саны да артмаган. Бызлавыклы булса да кышын сөякләрен сындыручылар җәйгә караганда азрак. Җәен велосипед, самокат һәм роликларда йөрүчеләр безгә күп мөрәҗәгать итә ди табиблар. Бызлавыкта исә күбесенчә кулчугы, умыртка, тубык һәм бут сөякләре сына. Кичәге тайгак юлда да өлкән яшьтәгеләр шундый имгәнүләр алган. Бүген Казанда һава торышы кичәге белән чагыштырганда җылырак. Җил дә юк, яңгыр да, җепшек кар да яумый. Әмма узган тәүлектәге бозлы яңгырны Башкала халкы әле бик озак онытмас. Башкала халкы гына да түгел, бөтен республикада кичә шундый хәл күзәтелде. Түбән Камада бозлы яңгыр кичке 6-дан соң ява башлады. Хәзер сәгать көндезге 12. Без Мәктәп бульвары урамында басып торабыз. Күргәнегезчә, мондагы тротуарлар һаман да көзге кебек ялтырый. Алар шугалакны хәтерләтә. Аларга һаман да ком сибелмәгән. Узган тәүлектә Түбән Кама үзәк хастаханәсенең травматология бүлегенә 32 кеше мөрәҗәгать иткән. Көчле бозлавык булу сәбәпле аларның саны гадәттәгедән артык. Иртәнге 7-дән төш вакытына кадәр генә дә бирегә 11 кеше килгән. Не стоит заниматься в первую очередь самолечением. Үз белдегең белән дәваланырга ярамый. Урамда яки башка җирдә егылып имгәнгән чакта тиешле беренче ярдәмне күрсәтсеннәр һәм дөрес диагноз куеп дәваласыннар өчен травматология пунктына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Бызлы яңгыр явачагын күпләр алдан ишеткән, шуңа да урамда көчле бозлавык буласын белеп әзерләнеп чыкканнар. Еләшәбез. Куда дибатсы? Иде карап торганда ни куркыныч чыккачтан еләштек. Алпан типен дирисин, дирисин битен сейнче әйтәсин монда. Таяй икән, таяна кулбасына ортырды ничек кылып. Советуют маленькими шажками, так и идем тихонечко. Зур итибатламыйча әкренләп кенә йөрибез. Нишлисең бит, һава торышын без үзгәртә алмыйбыз. Яр Чаллыда узган тәүлектә урамда егылып 70 кеше тән җәрәхәте алган. Кар яткан соңгы 10 көн эчендә ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсенең травмпунктына 435 кеше мөрәҗәгать иткән. Аларның 12-сен дәваланырга салганнар. Бозлавык вакытында егылып имгәнмәс өчен уңайлы аяк киеме кияргә киңәш итәләр. Бу нәтиҗәле саклану чараларының берсе. Казаннан һәм Түбән Камадан Рания Абдрахманова, Гөлнара Миңнеханова, Гадел Миндубаев, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы.